Быйылгы 11-ләрдән 62% бердәм дәүләт имтиханын профильле математика буенча сайлаган. Үсмерләр арасында техник юнәлештәргә ынтылыш артамы, уларга был кызыксынуын ничек үстерергә ярдәм итәргә аш хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Алмаз Садыков, Республика балалар технопаркы укытучысы. Һаумыгыз. Алмаз Азаматович, шулай итеп, мөгаен һездә был яңалыкты ишеткәнһегездер, быел 11-ләрдән 62% яртыһыннан күбе диярлек профильле математиканы хайлаган. Мондай кызыксынуның сәбәбе нимәле һәдәңсә? Мен уйлыйм, хәзерге заманда кирәк безгә күбрәк инженер профессиялар. Нык востребованы булсак, берәй 10-15 елдан шуга күбенчә балалар алар инде именно профильле математика һәм техник юнәлешләренә йөреп, физика буенча дальше китәләр инде. Демәк, шундай кызыксыну балалар үзләренең киләчәген артабан планлаштыра дип әйтергә мөмкин. Бына һезнең технопарк шундай техник юнәлештә белән мавыккан, шуларны хайлаган балаларга ничек ярдәм итә ала? Мәктәптә обязательный предметлар бар, безнең математика һәм физика, икенче бер география дигән наукалар, например. Бездә өстәмә белем балалар алып, дальше могут китергә инде. Һәм электроникамен заниматься итеп, тагын нимә дизайнда безнең квантумдар бар, робототехника дигән квантумдар бар. Дрон технологиялар хәзер тоже актуальны. Шуңа улар шуны алып, бер Москвада бер соревнованиялар бар. НТО дигән, ул националь технологик олимпиадага. Шунда балалар еңеп, призер урын алыпмы или победитель булалар, улар үзләренә БВИ дигән нимә алалар инде. Либо бер 100 балл ЕГЭга еще. Иң күп балалар алар БВИ. Например, 11 класс баллары бетә ЕГЭны сдаватлар, улар уйлыйлар, все, бетте дип. Дальше университетка барыр өчен еще кирәк вступительный испытание бирергә. Уже университетның үзенең экзамены кирәк бирергә. Шуңа балалар үзләренә алар инде шул БВИ хайлап. Шул без вступительный испытание дип атала. Ягъни, әгәр дә бу югары уку йортының ниндидер үзенең һынавлары бар икән, укырга йөрер өчен, шундый түңәрәкләрдә өстәмә белем алу уларга ярдәм итә килеп сыга. Әлбәттә. Ничек йөрергә һуң һеҙгә алайһа? Безгә йөрүләр 5 яшьтән даже балалар килделәр. Бездә квантик дигән направление бар. Ул теге нык бәлки балаларга инде. Кайсы моны эшләп, шул карандаш, каләм тотып, шуны эшләп өйрәнергә инде. Иң тәзиратта. Кайсы тотырга, каләм тотырга өйрәнү кирәк. Уже үтәләр әдерәк инде, уже все йөри башлар. Робототехника дигән направлениеларга безгә бар. Дизайн квантум һәм VR AR технологиялар бар еще. И кемдернең теге желаниялары булгас, теләге инде, алар теге хай-тек мине направление мин апарам. Анда уже теге обобщенный күп дип алайыкта. Электроника менә куша, физика менә куша. Шундый предметларыбыз бар. Буны һез әле ниндидер һүзәр әйтәһегез, ниндидер предметларда һанап сыгагыз, минең гуманитар аңым уларны бөтенләй кабул итмәй. Балалар һәм ничек кызыксынамы шу яңа юнәлештәр менән? Әлбәттә, улар үзләренә күп наборлар һатып ала, программирование буенча йөреп, үзләренә бер нимә машина йөртергә эше алалар. Кызыкларын бар балага. Үзләре нимәләр коралар дип әйтәләр. Машинада үзе йөрә. Шуңа әдрәк үтәләр инде уже. Улар яһалмай интеллектуаллар машинага. Машина үзенчә йөри. Теге тавыш менән куша, например, үзе һөйләде, и машина үзе йөри. Камера буенча распознавание лиц дигән нимә бар бездә тоже. Направление шуны эшләп куялар инде. Үзенең траектория буенча йөридер инде, индидер алдан билдәләнгән. Әлбәттә. Шунда балалар өйрәнәләр, уларга кызык. Ничәнче классларда улар bunday белемгә, bunday талантка ия була башлыйлар? 5нче класстан. 5нче класстан. Обычно 5нче класстан килдер. Безгә балалар йөрдәр уже бер, например, минем направлениегә бер 3нче класстан башлап. 5нче класста бар уже үсеп, уже күп белеп, күреп, улар уже үзләренең выборын эшләп дальше китәләр. 5нче класста инде балалар аңларашта үзләренең киләчәген хәйләтеп әйтсәк тә була. Бuna һезнең юнәлеш турында интекләбрәк киләгез. Һез нимәгә өйрәтәһегез балаларда? Электроника иң күп, физика һәм электроника. Анда уже баланың үзенең теләге булса, ул уже үзе китә, нидә проекты булган эшләргә, кайдан команда табарга. Шул команданың куша бер проект эшләп, улар уже бер конкурсларга, соревнованияларга йөрделәр үзләре. Нинди конкурслар һәм нинди ярышлар бар? Ярышлар безнеке күп, даже без технопарк региональ операторы, без Москва менән куша эшләп, проект берлога ишеткән булса, шул 23 елда без аны ебәрдек. Москва менән куша күп грантовый направление безнеке бар. Хәзер без алдык движение первых тян грант. Еңдек көтгөне без үткәрәбез технофестиваль, проект мәктәбе дип атала. Анда без һәр укытучыларга кейс эшләйбез. Шул кейсләрдә без ебәрәбез райондар буйлап. Икенче укытучыларга һәм балаларга
Олар шул кейсы буенча бер робот эшләп, бер медиастанция эшләп проектты безгә килеп шул конгресс холлга көтгәне күрсәтәсәкләр. Ягъни һез Өфе балалары белән генә эшләмәгез, республика районнары белән дә райондар балаларына тоже эшләйбез. Ә нисектер уларга бына Өфөгә килеп, һезнең технопаркта шөгыльләнү мөмкинлеге бармы? Ниндидер сессия һымак Әлбәттә, оештыраһыгызмы? Бер 2-3 тапкыр киләләр безгә. Уларны өйрәтәбез, улар нимә аңламады, без уларга аңлатабыз. Шул потом улар уже кайтып үзенең районына эшләүләрен шул проектта. Үзләре ул шөгыльләнәләр димәк. Кире киләләр уже күрһәтергә бер члены жюриданы алып киләбез. Министерство молодежной политики менә киләләр, МЧСтан киләләр, РЖД менә без күп эшләбез. Шул уларның проектларын улар уже карайлар дисек була. Бармы уңыштары һөендергән бына һез горурланып әйтер алырлык? Өфөнең үзенең мәктәпләреннән генә түгел, республика бар әлбәттә. Районнарыннан да. Голубевский став дигән минем бер укусым бар. Ул миңа уже 2нче класстан йөри. Хәзер уже 9нчы класс. Ул 2 тапкыр подряд призер булды Мәскәүдә шул НТО буенча. Аның профиле булды автономная транспортная система дип. Анда яһалма интеллекты бар, күп бөтә обобщенный технология нидәгәрәк. Хәзерге заманда виш шул профильдә буенча ул үтте. 2нче урын алып, пока 1нче урынга әле бар итмәне, может, һәр 10нчы, 11нче класста алыр 1нче урын. Шул арай ул үзенә уже БВИ дип, шул әйткән БВИ дип, шуны алды үзенә. Һәр 11нче класста бетә алар, шунда ул уже БВИ буенча любой вузга инергә может. Димәк, мөмкинлекләре киңәя укучыларның дип әйтергә мөмкин. Бына һез югары уку йортлары менән ниндидер хезмәттәшлек бармы, әллә һез бары тик мәктәп укучылары менән генә эшләйсезме? Юк, без бөтә балалар белән эшләбез. Безгә бөтә Уфа буенча балалар килделәр. Һәм бездә еще 20нче гимназия, башка гимназия бар, без алар белән эшләбез. 126нчы гимназия белән эшләбез. Ну, мәктәп менән инде 21нче мәктәп белән эшләйләр. Хәзер улар безгә пока лагерьга йөриләр. Бәлки балалар. Бу яйгы һөн йөриләр, яйгы лагерьга йөриләр. Хәзер июньдә. Университеттар, институттар, улар менән хезмәттәшлек бармы һезнең? БГПУ менән без күп эшләбез һәм УНИТ менән. Менә недавно без үттек ниндә УГНТУла UT дигән конкурс үткәрдек. Ул кемдер өчен, кемнәргә тәгаенләнде? Тоже шул балаларга уларның проектлары инкубанда военная промышленность дигән проектлар күп кирәк инде. Шул һәм РЖД тоже проектлары шунда булды. Шул балалар кем еңде? Беренче урын алды, уларды сакралар көз көне шул сентябрьнең башында Госдумага награждениега инде. Бuna нинди игътибар шулай бит балаларга? Балаларга да шатлык. Барып Госдуманы күреп. Мәктәптә укыганда сынапта шундай техник юнәлеш белән кызыксынып, һуңнан техник вузды һайланы икән, артабан ул үзенең язмышын нимә белән бәйләве ихтимал бала бүген әгәр дә техник юнәлештә һайлый икән? Инженер профессия ул ник разносторонняя әйтергә була инде. Хоть нинди инженерга укы, һин любой профессияны үзеңә индерергә можеш. Заводта эшләргәме, балаларда укытыргамы, үзеңә бер инде үй төзергәме, даже шул ник кирәкле буласак. Һәм киләсәктә Россия әлеге вакытта технологик суверенитетка омтылганда был айрыса актуаль, шулаймы? Һез үзегез һөнәрегез буенча инженер, шулаймы? Мин укыттым шул Мәскәүдә, Бауман университетын беттем. Шуны укып, кире Уфага кайтып, мин балаларда укытам инде. Һезгә карап кына ла әйтергә мөмкин, инженер һөнәренең тиклем күп яклы икәнен, шулаймы? Шулай итеп, республика технопаркына һез балаларды ничәнче класстан дип һорам, урынһыздыр, бәлки ничә яшьтән кабул итә башлайгыз? 5 яшьтән? 5 яшьтән киләләр, иң беренче шул квантик дигән направлениегә алар киләләр дә. Шунда өйрәнеп, әдрәк йөреп, күрәләр ничек эшләйләр, күрәләр проектлар, безнең выставкалар була, күп нинди проектлар эшләйләр. Ну, уже егетләр инде. Егетләр һәм кызлар иң күп йөриләр безнең дизайн дигән направлениегә. Улар шул буенча баралар. Егетләр теге йөриләр робототехника һәм хай-тек направление. Хәзер көзгелеккә ата-әсәләр балаларының буш вакытын планлаштыра башлайдыр, бәлки. Касан кабул итә башлана һәм? Августның уртаһында без уже ия башлады заявкаларны. Ата-әсәләр килә, заявление язалар и сентябрьдә мәктәптә эшләп башлагас, уже бездә эшләшәбез и укучыларны саклабыз уже йөрүгә. Районнардан ничек һәргә язылалар? Райондарда безнең тоже күп теге центрдар, өстәмә белем бирү. Бездә улар киләләр иң күп бер вопрослар гына булһа инде уларда. Оборудование буенча, методически теге укыту буенча ничек шулар безгә шунда гына киләләр. Райондарда үзләренең центрдары бар.
Димәк, киләсәгән техник юнәлеш менән бәйләргә теләгәннәр һеҙгә килеп үҙҙәренең һәләттәрен аса ала дип әйтергә мөмкин. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Республика балалар технопарк уҡытыусыһы Алмас Садыҡов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.